Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар кылып, тәрбияләп, иксез-чиксез ризыклар, нигъмәтләр биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Сөекле Аллаһ илчесенә, юлбашчыбызга, укытучыбызга, бөтен эшләребездә безгә үрнәк булып торучы, дөньядагы иң хәерле булган кешегә, күңел түрләреннән чыккан, яратып, сөеп әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта аңа ирешеп торсалар иде. Менә җәмәгать Зулхиҗҗә аена кердек. Дөньядагы елдагы иң хәерле булган көннәр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәл фәҗр вә ләялин ашр". Иртәнге намаз белән, иртәнге вакыт белән ант итәмен һәм ун төн белән ант итәмен ди. Тәфсир галимнәре әйтәләр, ун төн, ягъни төнгә көн дә керә, тәүлек шушы Зулхиҗҗә аеның беренче ун көне белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Ни өчен ант итә? Аллаһ Тәгалә ант итә, иллә мәгәр сөекле, кадерле, иң хәерле булган әйберләр белән генә. Шушы көннәр иң хәерле көн. Аллаһ Тәгалә үзе сайлаган. Рамазан аеның ахыргы 10 көненнән дә хәерлерәк. Галимнәр әйтәләр. Рамазан аеның ахыргы 10 төненнән түгел, ахыргы 10 көненнән дә хәерлерәк шушы көннәр. Күп кешеләр җәмәгать Рамазан аеның ахыргы 10 көнен көтәләр. Игътикаф кылалар, Коръән укыйлар, тәравих намазларын калдырмаска тырышалар, чөнки шушында Кадер кичәсе яшерелгән. Ләкин җәмәгать шуннан соң Зулхиҗҗә аеның шушы көннәрендә гафиллек күрсәтәләр. Ягъни гафиллек, битарафлык, беспечность. Битарафлык күрсәтәләр. Һәм шуның белән бик зур әйтеп бетереп булмый торган әҗер саваплардан коры калалар. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ма мин айямин" Бүтән андый көннәр юк ди. Әл-амалу салиху фихинна шушы 10 көн эчендә кылынган нинди дә булса бер изге гамәл ди. Мәсәлән, субханаллаһ. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр, вә ла хәүлә вә ла куәтә илля билләһ. Укылган намаз, тотылган ураза, бирелгән садака. Менә җәмәгать шушы уңайдан, шушы көннәрдә бирелгән садакалар иң хәерле садака була. Иң хәерле зикер, иң хәерле ураза, иң хәерле нәфел намазлары. Аллаһ Тәгалә өчен иң сөеклесе ди, шушы көннәрдә кылынган нинди дә булса бер изге гамәл. Туганыңа шалтырату, туганыңның хәлен белү, күршеңә керү, күршеңә булышу, мохтаҗларга ярдәм итү. Менә бу җәмәгать изге гамәлләр, аларны санап бетереп булмый. Ләкин нинди дә булса элеккеге, элек вакытта эшләгән изге гамәлләреңнең әҗер савабы шушы көннәрдә Аллаһ Тәгаләгә тагы да сөеклерәк. Әл-гамәлу салиху фихинна әхәббу илаллаһ мин һәзиһил әйям. Шушы көннәрдән дә сөеклерәк һәм шушы көннәрдә кылынган изге гамәлләрдән дә сөеклерәк бүтән көннәр юк ди. Җәмәгать менә шушы көннәрнең иң ахыргысы 27 майда, ягъни Зулхиҗҗә аеның 10 көнендә тәмам була. Корбан гаете көнне. Шушы иң хәерле көн. Елның шушы көннәр арасында иң хәерле көннәре берсе беренчесе 9 Зулхиҗҗә, ул 26 майга туры килә, Гарәфә көн. Хаҗилар Гарәфәттә тора торган көн. Иң хәерле көн Гарәфә көнендә кылын, иң хәерле дога ди. Иң хәерле дога ул Гарәфә көнендә кылынган дога ди. Һәм иң хәерле булган сүзләр ди. Мин әйткән сүзләр ди һәм миңа хәтле пәйгамбәрләр әйткән сүзләрне әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Барыбыз да беләбез ул зикерләрне, ләкин бик аз әйтәбез ул сүзләрне, зикер итәбез. Мин әйткән ди, иң хәерле сүз һәм миңа хәтле пәйгамбәрләр әйткән сүз, сүз, иң хәерле сүзләр. Субханаллаһ, вальхамдулиллаһ, ва ла илаһа иллаллаһ, валлаһу акбар, ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһ әл-алийил азим. Бишенче, биш сүз. Иң хәерле булган. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, Абдулла ибн Умар әйтә, шушы хадисне риваять кылучы, радияллаһу анһума, фәәксиру фихинна мин ат-таһлили ват-такбири ват-тахмид. Шушы көнне, көннәрдә ди, шушы көннәрдә күп әйтергә тырышыгыз тәһлилне, ла илаһа иллаллаһны. Күп әйтегез тәкбир. Тәкбирне өйрәткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһу, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Һәм хамд әйтегез, әлхамдулиллаһ. Менә шушылар барысы да керә, субханаллаһи вәлхамдулиллаһи ва ла илаһа иллаллаһу, Аллаһу акбар. Менә шушыны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, кала торган үзең белән алып китә торган кала торган изгелекләр ди. Елкылдап тора торган матур машиналарың монда кала, җыйган малың монда кала, өең монда кала, Бөтен матур дөньяның зиннәте монда кала. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әл-мәлу вәл-бануна зиннатул хаяти дөнья". Дөньяның зиннәте, матурлыгы ди. Әл-мәл беренче балалар дими җәмәгать, малны Аллаһ Тәгалә әйтә. Мал иң сөеклесе адәм баласына. Беренче урында тора мал, аннары балалар килә. Ул дөньяның зиннәте ди. Ләкин сезнең ди, сезнең өчен кала торган байлыклар бар ди. Әл-бақиятус салихат. Кала торган. Үзең белән алып китә торган. Синең минеке дигән әйберең ул синеке түгел. Менә ни өчен без әйтәбез җәмәгать? Кеше вафатын ишеткәннән соң да инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиун. Инна лиллаһ без Аллаһныкы. Без үзебез дә Аллаһныкы. Безнең нәрсәбез булсын? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә биргән малны аның юлына әгәр дә бирсәң, ул менә синеке була. Аллаһ биргән малны аның юлына бирсәң, ул синеке була. Әл-бақиятус салихат. Синең кала торган, үзең белән кала торган. Үзең белән алып китә торган. Кабереңдә юлдаш яктыртып тора. Җылылык бирә, ямь бирә. Күңелеңне күтәрә, шатлык бирә сиңа. Менә җәмәгать, безнең иптәшләребез нәрсә. Ә минеке дигән әйбер, җәмәгать, кемгә булса да, синең хәтта балаңа каламы ул, хатыныңамы, башка кешегәме, кемгә калса да, синеке түгел ул. Ләкин менә син әйткән зикерләр, син биргән садака ул синеке. Менә әгәр адәм баласы шушыны аңласа, без аны аңлап кына бетермибез. Берсе садака биргән вакытта бик күп тә бирәсең инде дигәч, сиңа бирмим бит мин аны ди. Чыннан да шушы, сиңа бирмим бит мин аны ди. Ул бу бит миңа ди. Үземә бирәм ди. Искә төшерик җәмәгать. Пәйгамбәребезнең кыйссасын. Сарык чалгач, өләшеп бетергәннән соң нәрсә калды дип сорый Гайшәдән радияллаһу анha. Шул колак сөякләре калган ди. Сөякле урыннар. Юк ди, алары калмаган ди. Алар безнеке түгел ди. Менә син нәрсә өләшкән, шушылар безнеке ди. Менә әгәр адәм баласы җәмәгать шушыны аңласа, без аңласак, бу җәмәгать иманның югары дәрәҗәсенә ирешү була. Һәм менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, зикр итегез күп Аллаһ Тәгаләне искә алыгыз ди. Гомумән, башка айларда зикр итү тиешле, Аллаһ Тәгалә әмер бирә, ләкин кал менә шушы айда күбрәк зикр итегез ди. Менә шушы урында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгалә әйткән хадис кудсины әйтә. Хадис кудси. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мән шагалаху зикри ан мәсьәләти". Әгәр бер кеше ди, миннән сорар урынына, миннән нәрсә дә булса сорарга тели, ләкин миннән шушы хаҗәтен сорамый ди, ләкин гел зикр итү белән мәшгуль. Менә бая әйткән, субханаллаһ, альхамдулиллаһ, ва ла илаһа иллаллаһ, валлаһу акбар, ла хаула ва ла куәтә илля биллаһил алийил азим. Һәм башка зикерләр. Гел зикр итә Аллаһ Тәгаләне. Шушы вакытта фә'атайту ләһу афдала мимма угтия ас-саилин ди. Җәмәгать, нинди күркәм мәгънә исебездә калдырыйк. Мин анарга миннән нәрсә дә булса сораган кешеләргә биргән әйбергә караганда анарга тагын да яхшыракны бирермен ди. Кемдер нәрсәдер сорый, анарга бирә Аллаһ Тәгалә. Ләкин туктаусыз әгәр дә зикр итә икән адәм баласы Аллаһ Тәгаләне, менә шушы сораган кешеләргә биргән әйберләргә караганда мин анарга яхшыракны бирәм ди. Афдал. Бу хадис җәмәгать кудси, кудси хадис. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзе әйткән сүз. Коръәндә юк, ләкин бу хадис Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә әйтә, җиткерергә куша. Пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләнең хадисен җиткерә монда. Шуңа күрә зикер җәмәгать ул иң зур урында тора. Әлбәттә, намаздан соң. Намаз, иң беренче намаз, намаз укымыйча гына менә шушы зикерне әйтеп йөреп кенә дә булмый. Чөнки намаз ул иң беренче урында тора. Ялгышырга ярамый җәмәгать. Вәлә зикруллаһи акбар, Аллаһ Тәгаләнең иң зур зикер итү чарасы ул намаз. Ә шуннан соң инде менә шушы безнең үзебез белән алып китә торган әйбер, безне шатландыра торган Фәрештәләр килеп, кулларын сузалар бит җәмәгать безгә көннәрдән бер көнне яки төннәрнең бер төнендә яки көннәрнең бер көнендә көннәрнең берәр сәгатендә уйламаганда дөньяның малы белән зиннәте белән шатланып, сөенеп йөргән вакытларда фәрештәләр килеп кулларын сузалар бит. Бир җаныңны дип. Менә шушы вакытта җәмәгать, менә шушы безнең кала торган малыбыз, кала торган, үзебез белән алып китә торган зикер, тәсбих, менә шушы вакытта җәмәгать булышачак. Ә без әлегә дөнья белән мәшгуль. Яшерен түгел, яшерен әйбер түгел ул. Дөньяны бик каты яратабыз, бик каты сөябез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тухиббунал мала хуббан җамма". Сез малны бик каты яратасыз. Малны бик каты яратасыз. Бу яшерен түгел. Монда утыра торган кешеләр дә берсе дә әйтә алмый, мин малны яратмыйм дип. Аллаһ Тәгалә үзе әйтеп торган вакытта яратасыз дип. Ләкин менә шушы малга өстенлек бирергә кирәк Аллаһның ризалыгына. Аллаһның ризалыгына өстенлек биргән кеше малында кызганмый, телендә кызганмый зикр итәргә. Тәнендә, йокысында берсен дә кызганмый Аллаһ ризалыгы өчен. Менә җәмәгать шушының өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ярлы сахабәләр янына бара. Мәдинәдә навес була инде урысча әйткән вакытта, шундый корылма. Ышык урын. Шушында яши торган балалар ярлы фәкыйрь мөселманнар. Нәрсә дип әйтә алар янына барып? Фәкыйрьләр. Берәр ничек акча эшләргә өйрәтимме сезгә дип сорамаган пәйгамбәребез. Болай яшәп булмый бит инде, гел менә шушылай мәчеттә яши алмыйсыз бит инде. Менә шушы шушы корылма астында кояштан ышыклап тора торган урын астында яши алмыйсыз бит инде гомер буе дип әйтми пәйгамбәребез. Нәрсә дип әйтә? Әфәлә ягду ахадукум. Баштан сорау бирә. Базар була, дөяләр сатыла торган. Берсе Ботхан, икенчесе Акыйк дип атала. Ике базарны урынын әйтә. Сезнең ди берәрегез ди иртән, иртә белән торып шушы ике базарга барып, бер ике дөя ди алып кайтырга телиме? Үзләре симез ди. Тазалар, яшьләр һәм биек өркәчле шушындый. Таза дөяләр алып кайтасыгыз киләме ди. Ул җәмәгать иң зур затлы байлык була гарәпләр арасында. Ул хәзергесе вакытта да кыйбат. Телисезме дип сорау бирә. Ничек теләмиләр инде фәкыйрь булган сахабәләр? Әлбәттә, яратабыз, телибез. Нәрсә дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям? Әфәлә ягду ахадукум ва ягълам Аятен, әу аятейни мин китабилла. Иртә белән торып ди, мәчеткә барсагыз ди, иртә белән. Һәм ди, Аллаһ китабыннан ди, ике аят укысагыз ди, ике аят укысагыз, мин әйткән шушы ике дөядән хәерлерәк ди. Ике аят. Мәсәлән, Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин бу бер аят. Ар-Рахманир Рахим ике аят. Шушы ике диядән хәерлерәк ди. Өчне укысагыз, өч диядән хәерлерәк ди. Дүртне укысагыз ди, дүрт диядән хәерлерәк ди. Һәм шушылай дәвам итә. Һәм һәрбер аят саен ди, сезгә ди, шушы бер диядән дә хәерлерәк булган әҗер савапны бирә ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Менә аларны җәмәгать нәрсә кызыксындырган сахабәләрне. Пәйгамбәребез укытучы буларак ничек итеп өйрәткән? Чөнки җәмәгать әле фәкыйрь булып яшәдең, фәкыйрьләр җәмәгать аларга бит хисабы җиңел. Булмагач бит нәрсәгә хисап бирәсең? Булган әйбергә күбрәк хисап бирергә кирәк. Отчет. Менә ничек итеп өйрәткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар. Кызы Фатима өй эшләреннән җәмәгать шул хәтле арып, куллары сөялләнеп беткән, арыган, талчыккан, аяк табыннары ярылган пәйгамбәребезнең кызы. Хезмәтче сорап бар, бара җәмәгать, хәтерлибез ул хәдисне. Хезмәтче сорап бара әтисеннән, ул бит Аллаһ илчесе. Хезмәтче. Ул бит җәмәгать без генә хәзер керләребезне машинага ыргытабыз. Утын китермибез, утын алып кайтмыйбыз, суны кертмибез, суны чыгармыйбыз. Анда бөтенесе кул эше. Безнең әби бабайларыбызга да бик нык эләккән шушы әйбер. Хәтта кайбер кешеләр табак савытны да хәзер юмыйлар хатыннары. Посудомоечныйга гына куялар да юып бирә. Арыган җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бара да Гали белән кияве, Гали белән Фатима кызы арасына утыра да әйтә: "Сезгә хезмәтчедән хәерлерәк булган әйберне өйрәтимме?" ди. Хезмәтче бирә ала бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Өйрәтимме сезгә ди. Арыган булсагыз, Йоклар алдыннан ди. Субханаллаһны 33 тапкыр әйтегез. Әлхәмдулилләһне 33 тапкыр әйтегез. Аллаһу әкбәрне 34 тапкыр әйтегез ди. Бу сезгә ди хезмәтчедән хәерлерәк ди. Күрәсез, Аллаһны зикр итү ничек иттереп Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен бирә. Һәм Фатима әйтә, шушы зикерләрне әйтә башлагач ди, эшләрем ди җиңеләйде ди. Менә күрәсез, Аллаһ Тәгалә зикер итү аркасында, Аллаһны зикер итү аркасында дөньяда вакытта, ахирәткә хәтле, дөньяда вакытта адәм баласының тормышына бәрәкәт бирә, җиңеллек бирә. Ә без әйтәбез, арыйбыз дип. Без белмим, хәзер нәрсә эшләп арыйбыздыр. Арыйбыз дип әйтәбез, җәмәгать. Менә бер әгәр сорау бирсәң, без сәхабәләр шикелле арыйбызмы? Мин сәхабәләрдән катырак арыйм дип әйтсәң, ялганчы буласың, җәмәгать. Син берничек сәхабәләрдән катырак арый алмыйсың. Без җәмәгать арыдык дигән сүзне без әзрәк икенчерәк, я без ялкау дип әйтмәкче булабыз, ләкин әйтергә оялабыз. Ялкау дип, ләкин без җәмәгать хәзер арымыйбыз, безнең иманыбыз зәгыйф. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызга да шушы көннең, шушы елның иң хәерле көннәрендә зикердә, тәсбихта булып, Күп гыйбадәттә булып, һәр көнне шушы көннәрнең, төннәрнең кадерен белеп, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәттә, ихласлы гыйбадәттә уздыруларны һәм гает шатлыкларына ирешүләрне барыбызга да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурur рахим.